Шушы көннәрдә башкалабыз Казанда Шиһабетдин Мәрҗани атналыгы башланды. Ул Мәрҗани мәчете тарафыннан оештырыла. Иң әүвәл дин әһелләре, галимнәр, Шиһаб хәзрәтнең дәвамчылары Яңа Татар зиратында аның каберен зиярат итте. Бу хакта тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Шиһабетдин Мәрҗани рухына дуга кылу мәрасимен Мансур хәзрәт Җәләлетдинов алып барды. Ул бөтен дөньяга таныклы, шундый безнең шәхесебез, Шиһабетдин Мәрҗани. Без әлбәттә аның варислары тырышабыз, үзебезчә инде тырышабыз. Менә бинаны да сакларга, аның исемен йөртә торганны, чиста, пөхтә, матур булсын, шәкертләрне дә укытырга, фотларда төзергә, картлар белән дә элемтәдә, мөгалимәдә булырга, мөмкин кадәр ул кушкан эшләрне, васыятларын үтәргә тырышабыз. Әгәр үлгәч тә искә алсыннар дисәң, игелекле нәсел һәм эчтәлекле китап язып калдыр дигән борынгы акыл ияләренең берсе. Барлыгы Мәрҗани төрле өлкәгә караган 30дан артык хезмәт язган. Шиһабетдин Мәрҗани ул безнең милли татар историографиясына нигез салган шәхес. Ул беренчеләрдән булып фәнни нигезләрдә татар тарихын өйрәнә башлаган шәхес дип әйтәбез инде без. Шуңа күрә без менә бу традицияны дәвам итәргә тырышабыз һәм инде аның тарихи хезмәтләрен, ислам дине нигезләренә багышланган хезмәтләрен без өйрәнергә һәм бүгенге тамашачыга җиткерергә тырышабыз инде. Мәрҗани белән бәйле эпиграфик истәлекләр җыентыгы авторы, тарих белгече Айдар Гайнетдинов Яңа Татар зиратын өйрәнгәндә Шиһаб хәзрәтнең ике улы каберләрендә табылу турында сөйләде. Менә Шиһабетдин Мәрҗани янына киләләр, аңа дуга кылалар, аны каберен зиярат кылалар, ләкин шунда менә берничә метр ераклыкта гына аның ике улының кабер ташы да бар бит әле. Аны күпләр белми. Менә шушы күрәсез бит, алар суры төстә ике кабер ташы, ике уллары. Беренчесе аның менә зурагы Аса Махмуд дигән улы, кызганычка каршы ул яшьли вафат була. Мәрҗани бик кайгыра, аңа инде бик зур өметләр баглаган була. Атасы минем юлымны дәвам итәр дип, ләкин инде менә алай булып чыкмый. Һәм менә аның икенче улы Борханетдин аның эшен дәвам итә, аның эшен дәвам итүче була. Менә шушы икенче кабер ташы Мәрҗани формасы буенча Мәрҗани кабер ташына охшаш. Айдар Гайнетдинов фикеренчә 2017 елда Мәрҗанинең кабер ташын төзекләндергәндә асыл мәгънәсен белми оен яңартканнар. Габдулла Тукаев әйткән бит Мәрҗани турында тулган ой күк балкып торган Шиһаб хәзрәт дип. Ягъни ул аны тулган ой белән чагыштырган. Тулган ой ул Мәрҗаниның символына әверелгән. Һәм аны ул вафат булгач аңа ана шу тулган ой куйганнар. Ул шор сыман, шундый шор сыман әйбер тора иде аның өстендә, ләкин ул аны җәмәгатьчелек белән, галимнәр белән киңәшләшмичә ни сәбәпледер менә алып атканнар. Мәрҗани мәчете имам хатибы Мансур Җәләлетдинов тулган айны яңадан ясатып кую эшенә керешергә кирәклекне белдерде. Шиһаб хәзрәтнең нәсел дәвамчысы Рәүф Әмирханов та хуплады. Я считаю, что делается, на мой взгляд, все-таки недостаточно для изучения, для продвижения трудов Мәрҗани. Насколько я знаю, из большого количества трудов далеко не все труды переведены даже на татарский язык, но я считаю, что необходимо переводить их и на русский язык, поскольку я считаю, что эти труды достойны того, чтобы их изучали в различных странах в том числе. Әлбәттә, бу эшләр киләчәктә исәпкә алыныр. Шиһаб хәзрәт һәм аның бакыйлыкка күчкән якыннары рухына Коръән укып зиярат итүдә мөмин мөселманнар өчен тиеш гамәл. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.